Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, ғазиз дин қардашларым. Аллах Тағала әрбіріңізге нықлы иман, бақыт, сағадат, саулық, сәлеметлік берсін. Сүйікті пейғамбарыбыз өзінің бір хадисінде ораза ол қалқан деген. Қалқан, яғни соғыш уақытында шушылай қылыш, сүңгі, оқ білән тимәсінлер үшін шит болған. Һәм ораза ол кішіні сақлый жәһәннәм отыннан, Аллахның ашуыннан деген. Әмма ләкин әдәм баласы ораза тотып та, әгәр гынахлы эшләрне калдырмаса, аның оразасы пәрдә була алмый. Шуңа күрә Зәйнул Габидин, Аллаһ аннан разый булсын, әйткән, Аллаһ Тәгалә биргән оразаның хакын үтә дигән. Ягъни әти-әни хакы, хатын ир хакы булган кебек, оразаның да хакы бар диде. Һәм аның хакы диде, Аллаһ Тәгалә сине уттан саклау өчен синең телеңә пәрдә япты ди. Ягъни гынахлы сүзләрдән тыел. Ул синең құлағыңа пәрдә япты ди, күзеңә пәрдә япты ди. Ул синең җинес агъзаңа пәрдә япты һәм карыныңа, ашказаныңа пәрдә япты ди. Шуңа күрә оразаның хакын сакласын диде. Күренекле галимебез Ибн әл-Джаузи, Аллаһның рәхмәтендә булсын, әйткән, кешенең тәнендә нинди генә әгъза булмасын, ул Рамазанда булса да, Рамазанда булмаса да, ул ураза тотырга тиешле дигән. Һәм әдәм баласының әгәр дә тәнендә бер әгъза бар икән, ул әгъзагә хас уразасы да килә. Мәсәлән, тел. Тел уразасы гайбәттән ярак булу. Чөнки күп кешеләр хәтта ураза тотканда да ипи ашамый, су ичмей, гайбәттән тыела алмый. Хәтта бер кешегә шулай, әйдә инде уразага кер инде дигәч, хәзрәт, мин аның ашавыннан, ишүеннән тыела алам, менә сүгенмичә түзеп булмый бит, сүгенергә туры килә дип, шулай әйтеп тә куйды. Һәм әлбәттә синең өчен сүгенмәү ул иң изге ураза була дип тә әйттем. Ни өчен? Чөнки телнең уразасы гайбәт, тән тыелу, ялган сөйләүдән тыелу. Моның турында без әле аерым сөйләшәчәкбез, иншалла. Шулай ук кешеләр белән әрләшеп, талашып йөрүдән тыелу. Чөнки син ураза һәм ул уразадан авыз ачып булмый. Кайбер кеше уйлый, менә хәзер Алла бирсә кояш баый да, талашмаганны талашып куям инде, әйтмәгән сүзләремне әйтәм инде, алай ярамый, без ураза тотырга тиеш. Шулай ук Аллаһ Тәгалә безгә биргән күзләреңне харам нәрсәләрдән төшер. Ир кеше хатын-кызларны күзләп утырмасын, чит хатыннарны, хатын-кызлар ирләрне күзләп утырмасыннар, күзне төшерергә кушты Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә. Әгәр дә безгә Аллаһ колак биргән икән, колак белән харам булган нәрсәләрне тыңламасын. Мәсәлән, гайбәтне сөйләү ничек гынах булса, колак җылытып, гайбәт тыңлап, шуның белән ләззәт алып йөрү, шул ук гынах була, шул ук гынах була. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сиңа куллар биргән икән, бу куллар белән изгелек кылырга кирәк. Мәсәлән, кеше рәнҗетү, кешегә сугу, зулымлык кылу, урлашу, кул уйнау дип әйтелә бит инде, кул гынахлары, бар бөтенесе тыелган. Аллаһ Тәгалә сиңа аяк биргән икән, ул аякларың белән син хәләл җирләрдә йөр, харам җирләрдә йөрмә. Бурлык юлында, кеше рәнҗетү юлында, шуңа күрә һәр әгъзаның үз уразасы бар. Һәм шушы уразаны безгә сакларга кирәк. Азиз дусларым, әгәр без ураза тотып та, ураза гыйбадәтенең менә шушы мәгънәсен аңлый алмасак, Алла сакласын, сөйкле пәйгамбәребезнең әйткән сүзләре безгә туры киләчәк. Пәйгамбәребез әйтте, күпме ураза тотучы кешеләрнең ураза тотулары ул ач тору гына булып кала ди. Тамагы ачмы? Ач. Бүтәне юк, савабы юк, әйе. Һәм күпме төннәр буе намаз укучыларның ул намазлары йокысыз төн генә булып кала ди. Ягъни ул намазын күңелен биреп укымый ди. Шуңа күрә, азиз дусларым, монда сүз бара, хәләл ризыклардан, чиста сулардан да тыелып Аллаһ ризалыгы өчен уразада. Аллаһ харам кылган яман, бозык эшләрдән тыелмау, гынахка чуму, кешеләр белән әрләшеп, талашып яшәү, менә бу безнең уразаның төп мәгънәсен юкка чыгара. Шуңа күрә, азиз дусларым, безнең уразалы көнебез уразасыз көнебез кебек булмасын. Карагыз, бар шундый кешеләр Рамазанда аш йөри, ураза тота кебек, әмма ул уразада түгел, гынахлардан тыелмый. Бар шундый кешеләр, алар гомер буе ураза кебек. Ягъни Рамазанда булмаса да, ураза нияте белән булмаса да,
ул гайбәткә кермәй, ул алдашмый, ул кешеләр белән әрләшмей, талашмый, сугышмый. Менә шуңа күрә уразаның әйдәгез төп хикмәтен аңлап, шушы Рамазан айында үзебезнең күңелләребезне дә, телләребезне дә һәм бар әгъзаларыбызны да төзәтик, гына хаталардан ярак торыйк. Исән, имин булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.